Республика ауыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы агросәнәгать өлкәсендә субсидия алучыларны сораштыруда катнашырга чакыра. Ведомствоның матбугат хезмәте хәбәр иткәнчә, хезмәтләр күрсәтү сыйфатын яхшырту максатында министрлык субсидияләр алучылар арасында аноним сораштыру уздыра. Анда крестьян-фермер хуҗалыклары, шәхси ярдәмче хуҗалыклар вәкилләре, шәхси эшкуарлар, авыл хуҗалыгы предприятиеләре һәм холдинглар вәкилләре катнаша ала. Сораштыруда катнашучылар анкета тутыра. Анда шулай авыл хуҗалыгы тармагында субсидияләр алу процессын уңайлырак итү буенча тәкъдимнәр дә калдырырга мөмкин. 8 сыер асраганчы симез сыер асыра. Республика авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгының еллык эш йомгакларына багышланган коллегиядә Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов сөтчелек тармагын үстерүгә аерым игътибар итәргә кушты. Ит җитештерүне дә рентабельле итү бурычы куелды. Татарстан радиосының иртәнге туры эфир тапшыруы шулай ук экологик яктан чиста продуктлар җитештерү, алдынгы технологияләрне кулланышка кертү, дәүләт субсидиясен бирүдәге яңалыкларга багышланды. Республика авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры урынбасары Ленар Гарипов тыңлаучыларның сорауларына җаваплар бирде. Безнең сорауларга да ачыклык кертте. Ленар Наилевич, быелгы тотрыксыз һава шартларында малларны кышлатуның барышын ничегрәк бәяләр идегез? Февральның башларында әзрәк салкыннар булып алды. Менә шушы салкыннар хисабында әзрәк продукциягә тәэсир итеп алды. Но безнең руководительләребез, специалистларыбыз вовремя эшләп алу өстендә хайваннарыбызны урыннарга кертеп, йылы поилкалар урнаштырып, азык берәмлекләрен, рационнарда азык берәмлекләрен арттырганнан соң, бу тәэсир безгә тигез узып китте. Менә шушы көндәрдә уже погодаларыбыз нормаллашты, хайваннарыбыз комфортный условияларда яшиләр, комфортный условияларда ашыйлар. Минем уйлавым буенча продукциябызга бу бик зур тәэсир булмаячак. Кайбер районнар хуҗалыклар кышын да мул продукция алса, артта сөйрәлүчеләр дә очрый. Моның сәбәпләрен нәрсәләрдә күрәсез? Бugünkесекендә әйе, безнең алдынгы районнарыбызга килгәндә, менә Әтнә районы, Кукмара районы, Балтач районына килгәндә, шушы районнарыбызда, Мамадыш районнарында анда сөтнең күләме бик зур алына. Бер сыерга да 30 литрга якын сөт алына. Кама тамагына килгәндә, анда бugünkендә 6,6 литр бер сыерга алына. Ни дип әйткәндә, яңа төрле технологиялар белән бик алдынгы рәвештә эшлиләр. Менә Әтнә районнарыбызда, Балтач районнарында, Кукмарада, Мамадышта ашау ягына да бик зур тәэсир ясыйлар. Содержание ягына да бик зур тәэсир ясыйлар, нәсел ягына да бик зур тәэсир ясыйлар. Менә әйтеп китәсем килә, нинең сөтнең нәтиҗәсендә 60% безнең бәйгендә ашатудан тора, 20% нәселдән тора, 20% шушы хайванны тотудан тора. Шуңа күрә азыкка, ашатуга бик зур тәргиш ясарга кирәк. Монда безнең азыгыбызны дөрес иттереп лабораторияларда тикшерттереп, шушы лаборатор нәтиҗәләрне кулланып, дөрес рационнар төзеп, шушы дөрес рационнарны хайваныбызга җиткереп, шушы продукцияны яхшы иттереп зур күләмдә алырга мөмкинчелек бирә. Татарстанда терлекчелек тармагына югары технологияләр кулланышка киң керә. Тагын нинди яңалыклар көтелә? Әйе, бүгенге көндә безнең яңа инновация технологиялар буенча республикабызда бик зур яңалыклар эшләнеп килә, зур инновацион комплекслар төзелә. Шушы комплексларыбызда һәм республикабызларда яңа төрле кормовой центрлар эшләнә. Менә республикабызда 17 төрле кормовой центр эшләнде. Республикабызда тагын планлаштырылган 20-гә якын кормовой центр эшләп куярга үзебездә. Бу кормовой центрга килгәндә кыскача гына әйтеп китәсем килә. Бу бөтен анализ белән эшләнгән кормаларны дөрес иттереп, бутап, дөрес иттереп тиешле рәвештә хайваннарыбызга җиткереп эшләп биргәннән соң хайваннарыбыз яхшы продукция алалар. Бу кормовой центр урнаштырыла, аның мөмкинчелеге бар бugünkендә 50 тоннага якын корманы җитештерергә көнлек нормативны. Андый кормовой центрлар менә бugünkендә 20 районнарыбызда тагын планга кертелгән. Нәсел эшен яхшыртуда ниләр эшләнә? Терлекләрнең нәсел сыйфатын яхшырту өстендә безнең менә бugünkендә 49 нәселле хуҗалыгыбыз эшләп килә. Ул нәселле хуҗалыкларда бugünkендә нинди тәргеш бирә ул безнең республикабызга? Анда бugünkендә нәсел белән бик әйбәт эшлиләр. Нәселле тукымнар белән каплатыла.
шушы нәселле тыкымнан бызаудан алып дөрес иттереп тәрбияләнә, яхшы привислар алына, яхшы нәселле тыкым белән каплатыла ул таналар, һәм безнең үзебезнең республикабызга шушы таналар сатыла, һәм ул бүгенгендә нәсел, мин сезгә әйтеп киттем бит, менә нәсел безнең сөт алу өстендә 20% зур өлешен алып тора. Шушы нәсел өлеше белән киләчәктәге үзебезнең хуҗалыкларга да мөмкинчелек бирә. Яхшы иттер продукция алырга шушы таналар белән алганнан соң. Терлекчелеккә дәүләт ярдәме буенча махсус программалар гамәлдә. Субсидияләр бирүдә үзенчәлекләр бармы? Авыл хуҗалыгында бүгенгендә безнең республикабыз тарафыннан да, Россиябыз тарафыннан да бик зур поддержка бар. Төзүнчелеккә килгәндә дә зур поддержка бар. Нәселле өретерлек алган вакытта да зур поддержка, субсидиялар поддержкалары бар. Фермалар бит төзелгән поддержкалар да бар. Оборудование или техника алырга алган мөмкинчелеккә дә зур поддержкалар бар. Коллективный фермерский хозяйстволарга да, семейный фермаларга да, кооперативларга да зур поддержка. Личный подсобный хозяйство белән әгәр үзендә шөгыльләнәбез дигән кешеләргә дә мөмкинчелекләр бар, зур поддержкалар бар мөмкиндә. Малларның иминлеген саклап калу, сәламәтлекләрен күзәтеп торуда ниндирәк яңалыклар бар? Республикабызда бүгенге секендә яңа төрле идентификация дигән яңа төрле эшләү дип әйтергә түгел инде аны. Аның ул элегелек тә эшләнеп килде. Ну менә хәзер без бүгенгендә общий, обобщенный республикабыз базасын создавать итәбез. Һәрбер хайванның үзенең номеры булырга тиеш, һәрбер хайваныбызның үзенең паспорты булырга тиеш. Ул паспортта нинди матдәләр кулланылган, нинди вакцинациялар эшләнгән, кайсы вакытта аның каны алынган, кайсы нинди анализлар эшләнелгән ул хайванда. И шушы анализлар ярдәмендә без бүгенгендә беләбез. Бу хайван исән-сау, шушындый прививкалар ясалган, шушындый вакциналар ясалган, и шушындый авырулардан каралган дип бөтен әйберләрне үзебезгә сразу юнәлеш куя алачакбыз. 2019 елның октябрь аенда эшне башладык без. Һәрбер районнарыбызда идентификация эше алып барыла. Бу эш бик әйбәт алып барыла. Киләчәктә минем уйлавым буенча без 2021 елда бу әйберләрне, бу идентификация эшләрен тәмамлап, матур иттереп, һәрбер информацияны үзебездә туплап бара алачакбыз. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Актуаль әңгәмә сәхифәсенең бүгенге кунагы республика авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры урынбасары Ленар Гарипов иде.